Район үзәк дәваханәсе яңа маммограф җиһазлы булды. Аппарат сәламәтлек саклау гомум дәүләт проекты кысаларында кайтартылды. Ул 4 августта район үзәк дәваханәсенең диагностика бүлегенә урнаштырылып, файдалануга тапшырылды. Хороший современный аппарат, который позволяет... Яхшы заманча аппарат мәҗбүри медицина һәм диспансер тикшерүләр узганда иртә стадияда хатын-кызлар сөт безләрендәге яманшыш аруларын ачыкларга ярдәм итә, ди Айдар Фатыйхов. Моңа кадәрге маммограф аппаратында тикшеренүгә ярты сәгать вакыт кирәк булса, яңасында исә тикшеренү вакыты бермә-бер кимрәк. Өстәвенә заманча аппаратта диагностика төгәлрәк тә. Әлеге аппаратта тикшерү узучыларда шикле урыннарны күрү мөмкинлеге бар. Чем отличается от старого? Андый очракта снимокны шунда ук табибка җибәрәбез, ә ул исә әлеге кешене шул ук көнне тиешле урынга җибәрә, ди Эльвира Романова. Россиядә сөт безләре яманшышы киң таралган рак төре, начар чирне булдырмас өчен иң кулай алым профилактика. Шул рәвешле хатын-кыз ел сайын маммограф тикшерү узарга тиеш. Сәламәтлегебезгә битараф булмыйк. Резима Кашапова, Юлия Казамарова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.